Булай итеп бию өчен зур хәзерлек кирәк. Камил Дәүләтов Әсәкәдә үткән семинардагы мастер-классларга кызыксынып йөри. Яңа хәрәкәтләргә өйрәндем, шын татарча биергә өйрәндем. Шушы семинарга эләктем, Аллага шөкер. Шунда яңа әйберләргә ничек дөрес биергә, ничек дөрес движениеләрне ясарга өйрәндем. Оештыручылар төбәкнең татар милли мәдәни автономиясе белән Әсәкәй районының җирле татар мөхтәрияте һәм мәдәният йорты. Семинарның уздыру сәбәбе дә җитди. Оренбуржьеда фольклорның асылын, әле тамырларын бик белеп бетермиләр коллективлар. Катнашучыларның географиясе дә киң. Практик нигезендә мастер-классларны уңышлы һәм кызыклы итеп Татарстаннан килгән укытучылар белән мәдәният хезмәткәрләре башкарды. Гарипова Илсияр Вазиховна җитәкчелегендә безнең Кылшарипкәдә барып килделәр алар. Апалар белән дә сөйләштеләр. Карагыз, табыгыз, эзләгез, уйлагыз дип шулай торып уйландырып бик файдалы семинар булды бу. Татарстанның мәдәният өлкәсе күпләргә үрнәк. Республиканың мәдәният министрлыгы татарлар күпләп яши торган төбәкләр белән эшләү буенча яңа ысуллар эзли. Ничек сәхнәгә сценкаларны, спектакльләрне куярга өйрәттеләр. Бию моментларын, элементларын, бәйетләрен, мөнәҗәтләрен белән таныштырдылар һәм шуларны җырларга өйрәттеләр инде. 3 көн дәресләр үткәннән соң сертификатлар бирелделәр. Семинар меценатлык белән мәдәниятның хезмәттәшлек үрнәге. Республиканың традицион мәдәният үсеше үзәге оештыручыларга рәхмәт хаты тапшырды. Семинарда белем алучылар үз төбәкләрендә башка мәдәният хезмәткәрләренең квалификацияларын күтәрү юлларын эзләп, алган белемнәрен практикада кулланырлар. Оренбург өлкәсеннән Фирүзә Абсалямова, Ильяс Хаялин, Яңа Гасыр каналы.